أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعث الله بين يدي عيسى بشيرا ونذيرا ودعا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الأمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Хөрмәтле мөмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, инде барчагызны да ярдәм өчен дә без күрергә бик шат. Аллаһ Тәгалә шушы мизгелләрне, җомга сәгатьләрне хәерле кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм нигъмәте булсын. Билгеле, менә бик әһәмиятле һәм инде нигъмәтне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бирүче, ул да булса инде һәрвакыт без яшибез гыйлем белән. Гыйлемне алып, шушы гыйлем белән кулланып, без инде мөмин һәм мөмин булмаган ак белән караны, җәннәт белән җәһәннәмне чагыштыра алабыз. Коръәни Кәримдә дә Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә гыйлем өйрәтә, мәгълүмат бирә. Янә шулай Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе дә үз тормышы илә, янә шулай хадис шәрифләре аша һәрвакыт безгә дөрес юнәлешне күрсәтә. Шушы тормышта Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, адәм баласы хаталана. Ләкин без һәрвакыт гыйлем алабыз, өйрәнәбез. Һәм Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бишектән алып ләхеткә кадәр гыйлем алыгыз. Өйрәнегез, тырышыгыз. Һәм билгеле, менә бу уку еллары башланды. Балаларыбызга, оныкларыбызга Аллаһ Тәгалә хәерле гыйлемнәр алып, файдалы гыйлемнәр алып, Нәтиҗәдә инде адәм балаларына Аллаһ ризалыгы өчен файданы китерсеннәр, иншалла. Һәм инде җәмәгать һәрвакыт без дә бүгенге көндә олы яшьтәге кешеләрдән, абыстайлардан, хәзрәтләрдән, янә инде аксакал булган, шулай бит инде хөрмәткә лаек булган кешеләрдән һәрвакыт гыйлем эстәргә тырышабыз. Тормышны күргән кешедән гыйлем алу чыннан да бик күркәм. Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына сахаба икрамнар һәрвакыт бар иде. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән сүзен, кылган гамәлен һәрвакыт тыңлап, язып, шулай бит инде калебтә сакла игеннәр. Һәм инде шушы нигъмәтләрне, бәрәкәтләрне Җәбраил алейһиссәлам Расул Әкрам саллаллаһу алейһи вә сәлләмне шулай бит инде өйрәтте. Без аны аңлыйбыз бөтенебез. Коръәни Кәримне ачсак, Галәк сүрәсендә Икра бисми раббикәлләзи халак дип Җәбраил алейһиссәлам пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә шулай бит инде әйтте. Шуңа күрә җәмәгать һәрвакыт гыйлем эстәргә ул бик кирәкле әйбер. Менә бу тормышта безнең инде халык әйтә, ир кешегә 70 һөнәр аз дип әйтәләр. Чыннан да һәрвакыт гыйлемне өстәп, өйрәнеп һәм инде үзебезне төзәтеп, һәрвакыт инде нәфес белән һәм инде Һәрбер кеше үз-үзе белән шулай бит эшләргә тиеш. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә дә безгә инде бик әһәмиятле нигъмәтне өйрәтә, ул да булса дөньяны ничек алып барырга һәм инде теге яки бу мәсьәләне ничек хәл итәргә. Без инде һәрвакыт Коръәни Кәрим белән гамәл кылып, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып, изгелектә һәм инде хаккы юлда без инде була алабыз. Инде билгеле Аллаһ субханаһу ва тааля һәм аның илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә инде өйрәтеп торалар. Һәрвакыт аңлаталар, чикләрне күрсәтәләр. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең хадис шәрифендә әйтә: Аллаһумма инни әсәлүкә илмән нафиан ва ризкан тайибан ва амалан мутакаббалан. Ягъни һәрвакыт без Аллаһ Тәгаләгә ялварабыз. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, чөнки Аллаһ Тәгалә бирүче. Юхи ва юмит. Аллаһ Тәгалә бар итүче һәм юк итүче. Шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең нигъмәте илә һәм кодрәте аша адәм баласы һәрвакыт Аллаһ Тәгалә ялварып сорый икән, дога кыла икән, рәхмәтләрен әйтә. Һәм һәрвакыт сораган вакытта да без әйтәбез, Я Раббым, эй Аллаһым дип, шушы инде тормышта миңа хәерле гыйлем бир. Аллаһум инни әсәлүкә илмән нафиа. Я Раббым, шушы тормышны дөрес дип алып барыр өчен хәерле гыйлем бир. Гыйлемнәр дә җәмәгать ул дини гыйлем генә түгел. Дөньяви гыйлем дә. Мәсәлән, кемдер гыйлем алып, ул инде минбарны ясый. Шулай бит. Ишекләрне мәчеткә ясый яки мәдрәсәләргә ясый. Һәрбер гыйлем, һәрбер шулай бит инде һөнәр бик кирәкле. Дин генә түгел, дөньяви гыйлем дә алып, адәм баласы файданы китерә ала кешеләргә. Аллаһ ризалыгы өчен ул күп нигъмәтләрне эшли ала. Һәм инде һәрбер һөнәр булсын, ул инде чыннан да гыйлем аша гына килә, тәҗрибә аша гына килә. Һәм инде җәмәгать чынлыкта, әгәр дә инде адәм баласы Аллаһ Тәгалә ышанып, ла илаһа илляллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ биш вакыт намаз укып, гамәл кылып, инде Рамазан шәриф аенда ураза тотып, мал-мөлкәте бар икән, хаҗга барып, Зәкятен түләп, әгәр дә яши икән һәм инде дөньяви гыйлем, ниндидер һөнәр бар икән анарда, ул файданы китерә ала икән, Аллага шөкер, бик әйбәт, нурга нур. Әгәр дә адәм баласы гыйлем ала, намаз укый һәм берничек тә файда китерә алмый икән кешегә, монда инде уй-фикер туа. Факат дин белән генә түгел, намаз белән генә түгел, без инде җәмәгать үзебез әхлакый, әдәби яктан кардәшләргә, дусларга чыннан да инде насыйхат, күркәм холык белән шулай бит инде дәгъват эшләргә тиешле булабыз. Кайбер очракларда җәмәгать Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә бит инде, әгәр дә нәрсәдер күрәсез икән, һичшиксез тел белән туктатыгыз, аңлатыгыз ди. Тел белән булып чыкмаса, кул белән ди. Яки калеб белән, йөрәк белән. Шуңа күрә җәмәгать ул бу тормышта безнең дусларыбыз, кардәшләребез, туганнарыбыз бар. Без инде тырышабыз нәрсә тел белән әйтергә. Син гөнаһ ясыйсың, син дөрес эшләмисең, ул харам, ул тегеләй, ул болай. Җәмәгать шулай дәгъват эшләп булмый. Безне ишетмиләр шулай. Ул дөрес тә түгел. Без иң беренче үзебез мисал белән, әхлак белән, әдәп белән, кием белән, сыйфат белән, сүз белән җәмәгать дәгъват кыла алабыз. Шуңа күрә гыйлем кирәк. Насыйхат сүз әйтер өчен гыйлем кирәк. Укыды да, ага, шундый хадис икән, шундый аят икән, бетте, син дөрес эшләмисең дип әйтеп булмый. Шуңа күрә җәмәгать инде гыйлем алып, без инде үзебез шыпырт кына йөрсәк, бөтенесен тәртиптә ясасак, бөтен тормышны, бөтен дөньяны дуслар белән аралашсак, шулай бит инде. Кирәк вакытта инде начар сүз әйтмичә, сабыр итеп, хак юл белән тормышны алып барабыз икән, туганлык мөнәсәбәтен ныгытып, балаларыбызны үстереп, олы кешеләрне хөрмәтләп яшәсәк, кеше, туган, дус үзе күрә ул. Кара әле, бу бик дөрес тормыш алып бара икән. Нәрсә, нәрсәгә микән? Ни өчен шулай? Әллә дин шулай өйрәтә микән дип сорау куя ул, сорау бирә ул сиңа үзе. Аннары аңлатып була. Ләкин үзебез иң беренче адым ясап, син дөрес кимисең, син тегеләй эшлисең дип, ул беркайчан да сорамый синнән. Кара әле, бу һаман тагын миңа хәзер бәйләнә икән дип аралашмый башлый. Аралашуны җәмәгать без инде үзебез кайчакта бозабыз. Ерагайтабыз кешеләрне. Безнең ният изге инде. Яхшылыкка тартырга, намаз укысын, ураза тотсын, ләкин җәмәгать башкача насыйхат сүз әйтергә, җиткерергә кирәк. Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм менә безгә аңлата. шушы хәдис шәрифендә дога буларак Аллаһумма инни әсәлүкә илмән нафиан. Я Аллаһым, я Раббым, миңа хәерле гыйлем бир ди. Без Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, хәерле гыйлем ни өчен кирәк? Дөрес тормышны алып барыр өчен. Шушы хата кимчелекләрдән ерак булу өчен без инде гыйлем сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән. Дини гыйлем, дөньяви гыйлем, тәҗрибә дә монда керә. Һәм һәрвакыт без инде җәмәгать Аллаһ ялварып, гыйлем генә түгел, аннары инде безгә һичшиксез варизкан таййибан. Хәерле, хәләл, дөрес, шулай бит инде алынган ризык, мал-мөлкәт, бәрәкәт, тынычлык. Аллаһ Тәгаләгә барып без гыйлем генә түгел, Аллаһтан бәрәкәтен сорыйбыз. Күңел тынычлыгын сорыйбыз. Ва амалан мутакаббалан. Һәм һичшиксез Аллаһ Тәгалә ялварып, Аллаһ кабул итә торган гамәлләрне сорыйбыз җәмәгать. Иң беренче гыйлем. Гыйлем булгач, без Аллаһтан бәрәкәт, ризык сорыйбыз. Гыйлем алгач, бәрәкәтен, тынычлыгын тапкач, без нәрсә сорыйбыз? Ва амалан мутакаббалан. Һәм я Раббым, гыйлем бирдең, минем гыйлем бар, Аллага шөкер. Әзме күпме? Шушы гыйлемне кулланыр өчен миңа изге, яхшы гамәлне бир, я Раббым, дип сорыйбыз җәмәгать. Чөнки әгәр дә гыйлем алсак һәм аны кулланмасак, Расулыбыз әйтә бит, хайрукум ман тәалләмәл Курана ва аллама, иң яхшы кеше дип кем дә кем Коръәнне өйрәнгән, йотлаган, белгән һәм өйрәтүчедер ди. Коръән ятлап, өйрәнеп кенә булмый. Тормыш бар, дөнья бар. Һәм дөньяда да шушы Коръән белән гамәл кылып яшәгез, ди Аллаһ Тәгалә. Коръән укып, Коръән ятлап, башкаларга да шушы юнәлештә булышып яшәргә. Ләкин кеше иң беренче үз-үзе белән эшләргә тиеш. Һәм янә шулай инде Аллаһ Субханаһу ва Тааля җәмәгать һәрвакыт безгә инде ике юлны бирә. Шушы ике юлның берсесен без сайлыйбыз. Шуңа күрә Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән доганы кулланып, Аллаһумма инни әсәлүкә илмән нафиан ва ризкан таййибан ва амалан мутакаббалан дип дога сорасак, бик күркәм, бик әйбәт була. Эй Аллаһым, я Раббым, миңа хәерле гыйлем, Яшәү өчен хәерле һәм киң ризык бир, шулай ук кабул ителгән гамәлләрне кылырга насыйп ит дип дога сорасак иде. Һәм инде шушы догалар белән Аллаһ Тәгалә барып, балаларыбызга, ныкларыбызга, үзебезгә дә хәерле, бәрәкәтле уку юллары, Безгә дә Аллаһ Тәгалә сабырлык, түземлек, иман байлыклары биреп, гыйлем алып яшәргә Раббыбыз Аллаһ барчабызга да насыйп итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Вассалам дуа. الحمد لله الحمد لله رب العالمين فقال جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين من صلى عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم خلفائه أربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ومن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وارض اللهم خلفائه أربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ومن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Уважаемые единоверцы, пророк Мухаммад, мир ему, нас учит, как мы должны жить и как мы должны обращаться к Господу. В одном из хадисов пророк Мухаммад говорит: «Аллахумма инни ас'алюка ильман нафи'ан, ва ризкан тайибан, ва амалян мутакаббалян». О Господь, я прошу у Тебя полезных знаний, благого удела, а также деяний, которые будут приняты. Пусть Всевышний облегчит и даст возможность использовать во благо полученные знания, приумножая благие дела. О Аллах, помоги нам извлечь пользу из того, чему Ты нас научил. Научи тому, что окажется полезным для нас. Примножь наше знание. Мы благодарны Тебе за все и просим удалить нас от негативного состояния. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ва алейкум.